Сіз татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең өчен эшлибез. Максатыбыз халкыбызның яшәешен яктырту һәм милләтнең асыл ул кызларын күрсәтү. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова. Бүген безнең программада Кемерово өлкәсе Новокузнецкий шәһәре татарлары. Нәрсәдер менә монда бар, ул тарта инде шул татар якка, татар телгә. Казахстанның Мәмлет шәһәре ничек барлыкка килгән? Мой прапрадед основал эту деревню. Почему Мамлютка? Потому что Мамлютка с 5 сторон окружена озером. И здесь была крутая, самая вкусная рыба. Оренбург өлкәсе Караяр авылында гаилә ел язмасы китабын тәкъдим иттеләр. Китабыбыз 4 өлештән тора. Китапның 360 битле, авырлыгы 1 килограмм да 80 грамм. Ярты гасырдан артык бергә Ижаудан Гайсиннар гаиләсе. Алла Тәгалә безгә биргән иптәш. И үлгәнче бергә булырга кирәк. Кемерово өлкәсенә булган сәяхәтебезне дәвам итәбез. Күмер чыгару төбәгенә татарлар үз вакытында вагонлап килгән. Рәсми мәгълүматлар буенча 300 меңнән артык милләттәшебез бу якларда хезмәт һәм яшәү урынын тапкан. Шунысы хак, татарлар кайда гына булса да берләшергә тырышкан. Кемерово өлкәсенең милләттәшләребез күпләп яшәгән Новокузнецкий шәһәрендә 2014 елда татар мөхтәрияте булдырыла. Аерып әйтерлек хезмәт нәтиҗәләре, үз ансамбльләре дә бар. Тулырак киләсе сюжетта. Кемерово өлкәсендә 40 меңнән артык татар гомер итә. Милләттәшләребез иң күпләп яшәгән шәһәрләр Прокопьевск, Кемерово һәм Новокузнецк. Әлеге вакытта без Новокузнецк шәһәренең Металлурглар проспектында басып торабыз. Калада 5 мең тирәсе татар яши. Алар сон ягыннан 2нче урында. Новокузнецкийның Орджоникидзе районына юл алдык. Биредәге Маяковский исемендәге мәдәният сараенда татар мәдәниятына багышланган зур гына бүлмә булдырганнар. Монда килеп керүгә төрле гасырга караган 100дән артык экспонат күрәбез. Кунакларны татар халкы белән таныштыралар. 25-30 кешелек экскурсияләр уздыралар. В основном бөтен әйбер Баландыш авылыннан ул, Теләшә районыннан. Кем безнең менә коллективтан кайта Татарстанга, бөтенесе шуннан әйбер ярап кайталар. Менә бу күлмәк вообще 1930 елны бер апа бирде аның әбисе булганмы ул күлмәкне теккән, иптәшен сугыштан көткән, шул күлмәкне шунда теккән. И менә бу партянкаларны, тоже менә бу партянканы чиккән, ирен сугыштан көткәндә, а ире сугыштан кайтмаган. Биредә кунаклар татар милли ашлары, эшпошмак, гөбәдия, чәк-чәкнең тәмен татып карыялар. Моңа степ остаханәләр дә үткәрәләр. Үрнәк буенча татар орнаментларын ясарга мөмкин. Бу Новокузнецкий татарларының да җыелу урынына әверелгән. 2014 елда безнең татарская автономия организовалась, и татарларны без монда килделәр, хатын-кызлар, ирләр дәгән бергә ансамбль ясадык. Ансамбль безнең Нур исемле, хәзер тагын бер ансамбль, Шатлык дип бар ансамбль. Татарлар тырышабыз күрсәтергә менә үзе безнең гариф гадәтләрен, үзе безнең милләтебезне менә күрсеннәр, что без татарлар бар дип менә. Җирле татар милли мәдәни мөхтәриятендә 2 ансамбль эшләп тора. Нур җыр һәм бию ансамбле 2012 елда ук оеша. Бөтен өлкә һәм шәһәр чараларында катнашалар. Мин Регина, татар кызы. Мин ярата җырларга татарча. Татар теле абием иредә. Гөлсинә мәчеттә эшлидер. Шунда таныштык та бергә. Ини, менә җырлый башладык бергә. Контардадыр инде. Шулайдыр. Монда җырак торгач Татарстаннан монда ностальгия, можно сказать, шулай. Шатлык ансамбленә исә 5 ел. Күбрәк тә без иске борынгы җырларны, чөнки әбиләр дә ярата аны. Яңа җырларга караганда иске җырлар матуррак. 83 тысячи всего как бы живет, да, ну процентов 10-15, наверное, это вот татар. Мы в тесном контакте находимся и пытаемся как бы вот на все мероприятия, которые мы проводим, приглашать их. Мы без них просто вот как бы, ну, как говорится, без рук. Мина Нием из Татарстана, Сибгатулина, Равза Гасимовна. Причем приехала, знаю только одно слово. Трест, Восток, гидроспецстрой.
Все по-русски, больше ничего не знала. А я по-татарски не разговариваю, потому что меня не учили. Ну и как-то вот, знаете, потянуло. Все-таки это же мой народ. Там мой народ. Минем әтияни татар, алар Татарстан татарлары Кыргызстанга күчкән булган. Анда мин тудым. Аннары инде монда килделәр, монда тупландылар. Әтияни бергә торганда татарча сөйләштек. Аннары все үз гаиләм кырдым да татарча сөйләшмәдек. Татарча онытып бардым. Хәзер менә вот тагын башладым инде, как бы килдем, вернулся к истокам, шулай әйтелмешли. Нәрсәдер менә монда бар, ул тарта инде шул татар якка, татар телгә. Син ни эшлисең? Мин утым кисәм. Молодец, улым. Новокузнецк шәһәре татарлары татар телен өйрәтүнең кызыклы формасын тапкан. YouTube'та махсус канал булдырганнар. Анда Илнур Латыпов тормыш көнкүрештә очрый торган сүзләр белән таныштыра. Төшерәм, интернетка куям. Менә 17 урок бар минем. Кичкенә уроклар. Менә специально для татарского автономии инде. С самого начала и все сложнее. Вот сейчас хәрефләрне өйрәнәбез. Шул дәресләрне балаларны өйрәтергә теләп башладым инде. Монысы интернет аша, пандемияга кадәр татар мәдәнияты үзәгендә дә дәресләр укытылган. Аларга 12-13 кеше бик теләп йөргән. Быел сентябрьдән дәресләрне кабат үткәрергә уйлыйлар. Казаннан күп кенә китап та кайтарганнар. Безнең татарлар аңлый беләләр, сөйләшергә авыр. Без күбрәк шигырьләр укыйбыз. Төрле очерклар укыйбыз, укырга өйрәнергә. Когда укырга өйрәнәсең, исиләргә дә тизрәк була. Әйбер. Сөйләшергә кирәк күбрәк сөйләшсәң, чәй янында без җырлар аралашу, телевизордан мультфильмнар татарча карыйбыз, төрле нәрсәләр сөйләшергә. Балалар шикелле әкиятләр куя идек без. Күбрәк яшьләр бик йөрәкләре килми. Олы яшьтәгеләрнең яңадан кабат кайтарасы килә, сөйләшәселәре килә. Яшь барган, тәҗрибә арткан саен кеше үз милләтенә тартыла. Сагыну хисләре читтә үзен тагын да көчлерәк сиздерә. Кайда гына булсак та, татарлыгыбыз белән горурланып яшәсәк иде. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Кемерово өлкәсе, Новокузнецк шәһәре. Бер генә кеше дә туган җире тарихына битараф түгелдер. Шунсы куанычлы, хәзерге яшь буын да ата-бабалары турында онытмый һәм туган яклары тарихын өйрәнергә тырыша. Казакъстанда Мәмлет шәһәре аңа нигез салучы милләттәшебез Мәүлид хөрмәтенә аталган икән. Мәүлид авылы хәзерге вакытта Мәмлет шәһәренең тарихы турында хәбәрчебез Әдилә Төхбәтова җиткерер. Ул нәсел дәвамчылары белән очрашып кайтты. Бүгенге Мәүлид шәһәре кайчандыр бер кешедән, гаиләдән яки нәселдән башланган барлык шәһәрләр кебек салынган иде. Патша хөкүмәте тарафыннан халыкларны каты эксплуатацияләү һәм юкка чыгару сәясәте шартларында йөзләгән мең ярлы крестьян җирсез калган һәм шул рәвешле ачлыкка дучар ителгән иде. Барлык акчаларын югалтып, туган ураннарыннан җир һәм ирек эзләп чыгып киткән крестьяннар арасында Төмән өлкәсенең татары Мәүлид Уалгузин да бар. Мәүлид үзенең 3 улы Әбүбәкер, Усман һәм Юмаш белән Казакъстанның шиксез далаларына китеп, 1786 елда киң урманнар һәм далалар арасында Казакъстанның беренче татар җирлегенә нигез сала. Шуннан бирле Мәүлид авылы тарихы башлана. Мне всегда было интересно, почему именно здесь мой прапрадед основал эту деревню. И совсем недавно мы поняли, почему. Когда в 16 веке, в середине 16 века Казань пала, то татары же все они ушли из Казани, да, то есть вынужденно ушли из Казани. Мои предки, они пришли в Шайтановский юрт, это 100 километров от Уфы, речка Нерда, и они занимались рыболовством. То есть и поэтому понятен был выбор именно мамлютки. Почему мамлютка? Потому что мамлютка с 5 сторон окружена озерами. Вот сейчас это озеро Гульбеки, мы его называем, по-русски глубокое, там озеро Кривое, там Каменное, там Лагерное, там в рабочем поселке еще озеро. То есть со всех сторон были озера, и здесь была крутая, самая вкусная рыба. Ленин урамында 70-нче йортта бистәгә нигез салучының оныгы һәм биредә оештырылган Кызыл Байрак авыл хуҗалыгының беренче рәисе Мурадым Мавлютов яшәгән иде. Ул кызыклы истәлекләр калдырды. Станция янында заманча Ленин һәм җиңү урамнары чигендә 40лап өйләр торган иде. Анда рус
руслар яшәде. Ә бераз алга китсәк, 2 урамлы 100-120 ишек алды татар авылы урнашкан. Первое поселение мамлютки было именно вот как раз вот здесь. Сейчас это Ленина 121. Вот первая землянка была здесь, вот даже вот дом моего бабая. Вот это вот родовая наша земля была. И вот считай, вот больше там 230 лет до сих пор, то есть дом бабая стоит. Мой отец здесь, у него тоже через дорогу дом. Там тетка родная. То есть это наша родовая земля, откуда, в принципе, и пошла мамлютка. Мавлют авылында үзенең татар мәчете дә булган. Деревянный, кычкыртый гына ике бүлмәле мәчет иде. Шунда монда әбиләребез, бабайларыбыз монда килеп намазлар укып, дуалар укып йөриләр иде. Революция вакытында то ли кызыллар, то ли аклар килеп, аны точно берәү дә белми, берәү дә әйтәлми, шуны ягып йөрәделәр. Мәчет янган вакытында җирле халык кайбер китапларны бинадан саклап калырга өлгерде. Хәзер инде Галидән абый аларны үз өендә саклый. Менә ошо бу китаплардан чыккан Казан типографиясе 1886 елы. Бәсимдә татарча язылган. Аны укырга да җиңел. Җирле халык арасында татар дип аталган мөселман зиратында мамлютовларның барлык өлкән буыннары җирләнгән. К сожалению, мы не знаем, где похоронен основатель мамлютки. Мавлют, мой прапрапрадед. Но раз здесь похоронен его правнук, здесь похоронены вот все мамлютовы, то мы предполагаем, что где-то здесь он тоже похоронен. Единственное, нет ни одной каменной плиты, нет ничего, чтобы это доказывало. Вот здесь похоронен мой прадед Мурадым бабай. Он был первым председателем колхоза Кызылбайрак, он тогда назывался. Полгода назад мы проводили достойно в последний путь младшего сына Мурадым бабай. Это вот мой родной дед Заки Мурадымович, участник Великой Отечественной войны. 20 гасыр башына мамлютка халкы 10 меңгә якын кеше тәшкил итә. Хастаханә, мәктәпләр, тимер юл станциясе, элеватор төзелде. 1969 елда мамлютка район әһәмиятендәге шәһәр статусын ала. Бүгенге шәһәрдә 5 меңгә якын кеше яши. Мәктәпләрнең берсендә яшьләрнең хәзерге буыны да укый. Шулай ук татар бәйрәмнәренең кайбер традицияләрен бүгенге көнгә дә сакларга тырышалар. У нас сохранилась историческая традиция. На Курбан-Айт наши дети ходят, собирают с кульками тоже угощения. Деньги говорят, когда ты Гаскотлы болсын, можно заходить буквально в каждый двор, и там живут татары, и обязательно что-нибудь дают детям. Хәзерге көнгә мамлютка шәһәре ни белән яши һәм әлеге җирлекнең кызыклы гаиләләре турында киләсе тапшыруларда сөйләячәкбез. Әдилә Тухбатова, Татарлар, Мамлют шәһәре, Казахстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Оренбург өлкәсе Караяр авылында гаилә ел язмасы китабын тәкъдим иттеләр. Китабыбыз 4 өлештән тора. Китапның 360 битле, авырлыгы 1 килограмм да 80 грамм. Ярты гасырдан артык бергә ижаудан Гайсиннар гаиләсе. Алла Тәгалә безгә биргән иптәш. И үлгәнче бергә булырга кирәк. Казан кунаклар көтә. 30 июльдән 3 августка кадәр Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче корылтайы үтәчәк. Яңа гасыр телерадиокомпаниясе һәм әлбәттә татарлар тапшыруы әлеге вакыйганы яктыртып барачак. Көн сайын безнең тапшыруларда төрле өлкә, илләрдә гомер итүче милләттәшләребез, корылтай делегатлары, шәрәфле кунакларының фикерләре яңгырар. Бөтендөнья татар конгрессы 30 ел булса да, ул 3 яшьлек сабый шикелле. Ул һаман яшь булып кала. Менә шунысы миңа бик ошый. Яшьләр белән эшли. Алдагы көндә дә күбрәк менә шушы яшьләр белән эшләүгә әһәмият бирәләр, шулай булып калсын да дип уйлыйм мин. Менә безне менә шулай туплап, бөтен дөнья татарларын туплап, гелдә менә шулай без бергә булып, бердәм булып эшләсәк иде. Оренбург өлкәсенең Сарыкташ районында татарлар сан буенча 2нче урында. Бу барлык район халкының 17%. Соңгы вакытта бу җирлектәге гаиләләрнең күбесе шәҗәрәсе белән кызыксынып архивларга йөри, өлкән туганнарыннан сораша. Габҗәлиловлар гаилә ел язмасы китабын тәкъдим итте. Басмада һәрберсенең гаиләсе, әти-әниләре һәм хәзерге буын турында тулы мәгълүмат тупланган. Тантана Караяр авылы җирлегендәге Россия Федерациясе хөкүмәтенең элекке рәисе Виктор Черномырдин музеенда узды. Гаилә ел язмасы китабы хакында Оренбургтан үз хәбәрчеләребез. Гаилә ел язмасының 5 авторы бер туганнар Фарих, Эдуард, Зөфәр Габҗәлиловлар.
Әлмира Омарова һәм аларның ике туганнары Марс Бакиев. Габжалиловлар һәм Бакиевларның 4 буын укытучылар династиясы Сарыкташ районында яхшы таныш. Алар үз нәсел шәҗәрәсен узган гасыр ахырында ук ясый башлый. Нәсел агачындагы барлык педагогларның стажы 600 елдан артык. Biz Qozan guberniyasından kelgan biz Tatar Qorg'alısına, ondan so'ng Shibenkiga, ondan Avishtandan Bektemirga borib tushganmiz. Bizning bugun 1708 yildan boshlanadi. Shu pedagogический dinastiyada Gidro bo'lib bizning oila taraf, bizning әдей o'qituvchi, оның 6 balası, kelinlari, onoqlari тоже o'qituvchilar. Авторлар мәгълүматны 16 елга якын җыйган. Шуңа да басма соллы булып чыга. Китабыбыз 4 өлештән тора. Китапның 360 битле. Китапны бастыру юлында шактый кыенлыклар кичергәннәр. Беренчедән, туплау бик күп вакытны сарыф итсә, икенчедән, төгәл материал булырга тиеш. Шулай ук аларны табуда, географик киңлеге дә, архив эшен тизләтүдә киртә була. Мусулман авыллары буенча тарихи язмалар, метрик китаплар күпчелеге Уфада урнашкан. Беренче өлештә без исторический, тарих буенча архивлар, документлар буенча язылса, икенче өлештә без әдибез ягыннан укытучылар, шуңа күрә икенче өлештә үзебезнең педдинастиябыз турында яздык. Өченче өлештә язылды Бектемир, үзебезнең туган авылыбыз турында, төрле анда хикәяләр кирде. 4-нче өлештә инде һәммәбез үзебезнең гаилә турында яздык. Зөфәр Габжалилов Кара Яр авыл җирлеге башлыгы булып 30 елдан артык хезмәт куя. Ул эшләгән дәврдә күп катлаулы мәсьәләләр танылган шәхес, якташлары, Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе Виктор Черномырдин ярдәме белән хәл ителә. Безнең инде менә Черна Трухның землягы дип атыйбыз бит инде Черномырдин Виктор Степанов белән каршы очрашырга, аның белән күп еллар бергә эшләрне эшләдек инде, нык ярдәм итте безнең авылларга. Китапны тәкъдим итү тантанасы алдыннан кунаклар Черномырдин музее белән танышты. Әлеге музей экспонатлары да Россиядә яшәүче халыклар, шул исәптән татарлар көн күреше белән бәйле. Музей Черномырдинның туган авылы Кара Ярда 1 ел элек ачыла. Комплекс мәйданы 8300 квадрат метр. Россия Федерациясе хөкүмәт рәисенең торгызылган кабинеты, ретро автомобильләр коллекциясе да зур урын алган. Залда Габжалиловларның өлкәнең төрле якларыннан яшәүче берничә дистә туганы җыелган. Атулайым алганда, гаилә аларның исәпләүләре буенча кимендә 200 кешене берләштерә. 5 автор. Китап чыгаруда һәрберсенең үз роле, үз өлеше. Китапка нигезне әтиле уллы укытучы Шихаб белән хәрби Эдуард Габжалиловлар сала. Патриотическое воспитание, сугыш мәсьәләсе, война и мир. Менә шул. Фарих Шихапулы, укытучы, соңарак мәктәп директоры, китапны җыюда роле күп кырлы. Фотографиялар әзерләү, исторический данныйлар алырга, шудан соң текстовой содержаниеларны алып Әлмира Шигаповага тапшырырга, основной шул и родословно язырга. Зөфәр Габжалилов Кара Яр авыл җирлеге башлыгы, иҗади процессны туры юлга салучы. Мен әйтеп куйдылар бит, стабилизатор дип, то есть уравновешивать, потому что һәрбер кешенең үзенең күбрәк куясы килә, кемдер менә моны куясы килә, общий китапта алай булырга тиеш түгел. Бер-бер белән сөйләшеп, матур булып кичәсен өчен бер табырга кирәк, менә шундый, турлык, наверное. Марс Бакиев, Габжалиловларның ике туганы, тарихчы, Казанда да эшли, бүгенге көндә Оренбургда гомер итә. Тарихи китапларны укып чыгарга мәҗбүр булдым. Менә килеп чыкты бер китап, Капчаклар дигән китап. Аны укып чыктым. Габжалиловлар нәселе тарихы дәвамлы булыр. Бу көнне чыгыш ясаучылар, авылдашлар, туганнар, китап чыгаруда тәҗрибәлеләр, китапны беренче булып укучы оренбурлылар иде. Всем авторам огромное спасибо, что вы проделали такой большой, огромный труд. История не только вашей семьи, это история нашего Оренбуржья. Габжалиловлар гаиләсенең гаилә ел язмаса китабын тәкъдим итү, ул Оренбург татарларының үз нәселләре турында тулырак мәгълүмат туплауга игътибар юнәлтү дигән сүз. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар.
Ир белән хатын игезәк җан ди халык мәкале. Ижауда гомер кичерүче Рәис һәм Рәмзия Гайсиннарның гаилә коруларына 51 ел. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көннәрендә тәбрикләнүче гаиләләр арасында алар да бар иде. Ярты гасырдан артык тату яшәүләренең сире үскәндә алган тәрбиядә, авырлыкларны бергәләп күтәрүдә, гореф-гадәтләрне онытмауда. Үрнәк татар гаиләсе белән хәбәрчебез очрашты. Рәис абый гаиләдә беренче бала. Аннан соң тагын 6 төзелеп туа. Татар бистәсе урамында тәгәрәп үсәләр. Татар мәктәбендә укыйлар. Ә менә үзләреннән еракта тормаучы Рәмзия белән егет булып җиткәч кенә таныша. 10-ны бетергәч, әти-әнисенә ярдәм итәр өчен ул заводка эшкә урнаша. Шуннан армия хезмәтенә китә. 3 ел Россия, Финляндия чиген саклый. Мин бик озак ирләнмичә җирдәм дигән, 27 яшькә хәтле. Бик ялдым янда, турсы үзебезнең тормышыбызга шулай әйттем инде. Метам булмай инде. Сыннан әле метам ныграк тормышта аякка басыра кирәк. Сыннан ирләнергә кирәк. Ана бер заман 26 яшьтә инде Спартакка барган кинотеатрга. Сөйләшеп киттек тә шетне. Баша капка кырда сөйләшеп басып тордык инде аннары. Күз танышалар, язын инде егет кызга тәкъдим ясый. Рәис абый язылышкан көннәрен төндә уятып сорасалар да әйтер. 1971 елның 30 апреле. Ише алдына өстәлләр куеп шулай итеп, үзебезнең йортта туй ясадык инде. 3 көнгә сузылды ул шулай. Егет ягында да килен төшә иде, килен төшкәч анда туй була иде, кыз ягында туй була иде. Менә шулай иде. Бер атна гына тордык та ис ала башладык. Ширбәт айы шулай эш белән узды ди Рәмзия апа. Иренең энеләре дә өйләнә башлап, бер йортта 3 килен кайнана кайната белән дус яшиләр алар. 2 кызлары шунда туа. Икесенә дә бәбәй туен ясадык без. 2 кызны таптым бер-бер аркылы. Ул чакта да газетлар, газетлар, журналлар язар иде миндә. Метәм бала туды да шетне. Исемнәргә кирәк бит. Менә журналны актарам, газетларны укыйм. Нинди исем кушарга, нинди исем. Әле кызларга да сөйләйм әле. Метәм нинди исем кушар теләгән мен Рәмзия? Фәйрүзә. Рәмзия апаның Лилия дип куштырасы килә. Ире бәхәсләшми ризалаша. Икенче кызлары Гүзәлия. Рәис абыйга заводтан фатир биргәч күчәләр. Уста токар эшендә хөрмәттә була. Сөйләшә, Рәис абый үзенә бирелгән мактау кагазларын, медальләрне ташый. Заводның мәртәбәле остазы була ул. Практикага килүче яшьләрне өйрәтүне аңа ышанып тапшыралар. Лаеклы ялга чыккач та җибәрмиләр. 51 ел заводта эшли. Гаилә корганнарына быел 51 ел. Быел аларны мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале белән бүләкләгәннәр. Күбрәк мин аның сүзенә ышанам инде. Нәрсә әйтсә дә, метам Рәмзия булдыра торган кыз. Bütün нәрсә буенча да. Зарплатасын аерым тотмады. Кайтарып шулай өстәлгә куяйды. Хәзер дә менә пенсияны ала да Рәмзия дип өстәлгә куя дигәндәй. Менә шулай тормыш көтеп ятабыз. Рәис абыйның нигә тотынса да кулы ятып тора. Бакча йортларын үзе салып чыга. Рәмзия апа гөлләр үстерергә ярата. Фатирда гына түгел, подъездны да бизи аның гөлләре. Өй каршында утыртырга да үсентеләр бирә. Рәис абый шактый еллар йорт комитетын җитәкләгән. Шушы йортта яшәүчеләр өчен үрнәк, тырыш, тату татар гаиләсе алар. Мин Рәис абыйның бер сүз русча кушмый сөйләшүенә сокландым. Әби бабасы, әти-әнисе кушканча, гореф-гадәтләрендә онытмыйлар. Бер-береңне аңлап, бер-береңгә тугры булып яшәсәң, тормыш чәчәк кебек диләр алар. Ижаудан Нәзир Ныңманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Тапшыруыбызны шагыйрә Сания Әхмәтҗанованың шигъри юллары белән төгәллибез. Туган тел ул, ватан белән һәр чак бер рәттә торыр. Кыл Шәрифтәй иманлы ул, Сөембикәдәй горур. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.